Безнең тарихта ике көнебез бар, милли хәрәкәт Казан урамнарына чыгырга тиешле. Аның беренчесе, унбишенче октябрь, ул Хәтер көне. Без ул көнне Казан урамнарында басып торырга тиешбез дога белән. Аның икенчесе, утызынчы август, ул безнең бәйсезлек көне. Без ул көнне дә Казан урамнарында басып торырга тиешбез. Әлбәттә, 29 ел элек хәл мондый түгел иде. Меңләгән кеше, меңләгән татар Югары Совет бинасын чорнап алган иде. Һәм ул вакытта милли сәясәт, Татарстан язмышы татар милли хәрәкәте кулында иде. Бу бәйрәм. Һәм бу бәйрәмнәрнең Татарстан Республикасы өчен иң зурысы. Чөнки бу дәүләтчелек бәйрәме, җәмәгать. Шуны онытмагыз! Ни кызганыч, безнең җитәкчеләр әле 25 ел элек әйттеләр, без беркайчан независимость сүзен әйтмәдек, дип әйтте Шәймиев. Һәм моны горурланып әйтте. Мин, диде, бәйсезлек сүзен әйтмәдем, диде. Әйе, аларга бәйсезлек кирәк түгел иде. Бәйсезлек безгә кирәк иде. Бәйсезлек халыкка кирәк иде. Бәйсезлек милләткә кирәк иде, җәмәгать! Һәм бит милләт моны елый-елый сөенеп кабул итте. Әгәр хәтерләсәгез, ул 25 мең халык майданга чыкты, аннан 5 меңгә калды. Елый-елый, чөнки татар халкы белде, ул шушы көнгә ирешү өчен меңләгән корбан биргән иде. Менә сез игътибар итегез әле, безнең бөтен дөнья җәмәгатьчелеге алдында Ике алтын нигез ташыбыз бар дәүләт бәйсезлегенең. Аның беренчесе декларация 30 нчы августта кабул иткән, икенчесе 1992 елның 21 нче мартында уздырылган референдум нәтиҗәләре. Аны беркем юкка чыгара алмый. Аны бөтен дөнья таныячак, безнең мөрәҗәгать итүебез генә кирәк, җәмәгать. Дәүләтебез упкын алдында, алдында тора. Әмма өметсез шайтан гына, шуңа күрә нәрсә әйтергә, нәрсә әйтергә була? Өмет бар. Чөнки безнең республикабыз бар, конституция бар, парламент, байрак, тугра, гимн, барысы да бар. Әлбәттә, бу, бу әйберләр хәзер буш куык. Әмма ләкин бу эш бу буш өлгеләрне истәлек белән тутыру җәмәгать без бездән килә һәм без аны булдырырга тиеш. Ай, иманны аклар өчен, халкымны яклар өчен, Ватанны саклар өчен, антымны хаклар өчен, бер йодрыкка тиннәлик, бер йодрыкка тиннәлик. Ай ду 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 ду, ай ду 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 ду. Бүгенге бәйрәм белән сезне тәбриклим диер идем, әгәр дә безнең нәрсәсе булса да бүгенге көндә нәрсәседер калган булса. Бүгенге көнгә бер нәрсәсен калдырмадылар. Безнең 30 нчы август көнне Үзебезнең суверенитетны без кабул иткәнбез икән, ул империянең әзме-күпме йомшаграк чорына туры килде. Ни өчен дисәгез, репрессив дәүләт түгел иде ул вакытта, Ельцин заманасы иде. Ә бүгенге көндә репрессия артканнан-арта бара. Шуңа күрә безгә үзебезнең бәйсезлегебезне яклар өчен безнең көтәргә кала Россия империясенең таркалуын. Безнең бөтен сәбәп менә шушы декларацияне кабул иткән вакытта безнең халык көчле җыелып чыкты. Ләкин безнең кызганычка каршы җитәкчеләребез кирәкмәгән кешеләр иде. Һәм шулар булып калдылар да. Татарның гомергә Үзенең шигалиләре булган. Шул шигалиләре үз кесәләрен баету өчен татар халкының, бөтен Татарстан халкының, татар халкының байлыгын үз кесәләренә салып куеп, безнең бәйсезлекне саттылар. Берәүенә герой бирделәр, самы Россия герое дип. Калган дүртесенә, дүртесенә дә, шул исәптән Феофанга да һәм башкаларына бар да югарыда утыралар. Фамилиясен әйтмәсәм дә, беләсез. Бөтенесенә дә Россиянең иң зур тәреләрен тактылар. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син.